Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, кабаттан шушы дәресебезгә җыелдык. Аллаһ субханаһу ва тәгалә ниятебезгә күрә әҗер һәм савапларны насыйп итсә иде барыбызга да. Файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәребез белән дөньяда вакытта кулланып, тормышка ашырып яшәүне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Бүген җәмәгать 31 хадисны узабыз. Сезнең белән 31 хадискә җиттек. Бу инде, димәк, без хадисләрнең ахырына да якынлашып киләбез дигән сүз. Барлыгы шушы китапта Имам Ән-Нәвәвинең э, шушы 40 хадис китабында барлыгы 42 хадис, барлыгы 42 хадис. Шуның бер 31-нчесенә җиттек. Әлхәмдүлилләһ. Инде Аллаһ Тәгалә үткәннәребезне, узган дәрестәгеләрне онытмыйча, югалтмыйча яшәргә насыйп итсә иде. Чөнки әле ул узу гына түгел, үтү генә түгел, аны күңелдә саклау һәм кирәк вакытта тормышта, кирәк вакытта шушыны куллана белү, искә төшереп, шуны искә төшереп куллана белү. Мәсәлән, әгәр әйтсәк, Аллаһ Тәгаләне зикер итү хакында, ничек була зикер? Зикер дигәч, без шундук Аллаһ Тәгаләне искә ала торган сүзләрне искә төшерәбез. Шулай бит? Субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, ла хауля ва ла куввата илля билләһ. Җәннәтнең сокровищесы, теге байлыгы дигән пәйгамбәребез, ла хауля ва ла куввата илля билләһ. Көч тә юк, куәт тә юк, иллә мәгәр Аллаһта гына дигән сүз әй бит. Ләкин Аллаһ Тәгаләне зикр итү чын мәгънәсендә кайчан була? Аллаһны искә төшерү. Әгәр дә мәсәлән, сиңа берәр нинди ярамаган харам әйберне эшләргә кызыктырсалар, син шул вакытта Аллаһы Тәгаләнең бу әйберне харам кылганлыгын искә төшерсәң, менә бу Аллаһны искә алу була. Һәм әйтәсең, бу бит харам. Син моны эшләмә, миңа да тәкъдим итмә, дип әйтәсең икән, менә бу Аллаһны искә алу. Һәм шулай ук аның кушканнарын үтисең икән, намаз вакыты җитте икән, дөньяңда ниндидер бер кызык бер шушындый бер эш бара, шушындый аерылып булмый торган, бик кызык, мавыктыргыч шундый соблазнительный дөнья. Шушыннан аерылып, намаз бит, намаз вакыты бит дип әйтеп намаз укыйсың икән, менә бу Аллаһны искә алу була. Менә шуңа күрә э, шушы хадисләрдән дә без укыганнарыбызны, аңлаганнарыбызны җаена шушылай туры китереп, без искә төшереп кулланырга тиешле булабыз. Кулланырга тиешле. 31 хадис э, бу хадиснең исеме дөньяга карата заһид булу дип атала, күңелеңне салмау. Заһид. Заһид дигән сүзне без баштан аңларга тиешле булабыз. Гарәп телендә зохд була, зохд. Ә инде шушы эшне эшләүче кеше заһид. Шундый исемнәр дә бар, әй бит. Ишеткәнегез бармы Заһид дигән исемне? Шуннан ясала хәтта Загитов дип әйтәләр инде. Загитов, әй бит. Загитов. Заһид. Заһид дигән сүз дөньяга күңелен бирми торган кеше була. Заһид. Һәм Аллаһ Тәгалә ярата торган әйбер зуһд. Дөньяны яратмау. Дөньяны яратмау бу зуһд дип атала. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдисләрендә дә бер вакытта да әйтмәгән дөньяны яратыгыз дип. Дөньяны яратырга кушмаган. Әле киресенчә әйтә, хәдистә әйтә, Хуббу дөнья рәсу куллу хатиәтин ди. Дөньяны ярату, дөньяны ярату бөтен хаталарның башы ди. Ялгышны, ялгышлыкның башы. Дөньяны яратырга ярамый. Бу инде заһид дигән сүзнең, ягъни әзрәк аңлатмасы. Зуһд дигән сүз урысча аскетизм була. Аскет. Ишеткәнегез бармы? Аскетизм. Заһид булса, заһид. Заһидә дигән исем дә бар бит. Заһидә. Димәк, шушы дөньяга күңелен бирми торган аскет булган хатын-кыз була инде Заһидә. Заһид булса, дөньяга күңелен бирми торган кеше. Заһид. Күңелен. Сез игътибар итегез, җәмәгать, дөньяга күңелен бирми торган кеше. Дөньяга кулың белән, аягың белән, башың белән чумып була. Дөньяның малына. Ләкин шул ук вакытта заһид булып калып була. Ничек аңлыйсыз? Мәсәлән, сиңа Аллаһ Тәгалә дөньяда мал биргән. Син анда чумасың бөтен башың, кулың, аягың белән, бөтен гәүдәң белән. Чумып-чумып изәсең. Теге бер мультфильм бар иде. Анда бер бай үрдәк инде. Скрудж, Скрудж Макдак караганыгыз бармы? Ул анда теге үзенең хранилищесына керә дә, анда алтын аның иелеп тора, ул анда чума да, аның анда теге внуклары, үрдәкләре инде йөри. Алар аның кебек чумарга тырышып карыйлар, чума алмыйлар ул үрдәк балалар. Бу чума да теге астан килеп чыга, судан чыккан шикелле. Җәмәгать, дөньяда шушылай чумган кеше дә, менә мәсәлән, шундый бай кеше була, мөселман, әй бит. Ләкин ул заһид була. Болай карап торганда аскетмы ул, юкмы? Карап торганда, тышкы яктан. Юк, аскет түгел ул. Болай карап торырга, ул аскет түгел, заһид түгел. Ягъни дөньяга күңелен бирми торган кешегә ошамаган. Киресенчә, дөньяга күңелен бирә торган, дөньяга чумган, аның бөтен нәрсәсе бар, яхшы машинада йөри. Аның күп акчасы, аның бөтенесе дуслары шундый зур начальниклар, әй бит. Ягъни, ни в чем себе не отказывает, урыс әйтмешли, әй бит. Моны карап торасың да, бу заһид түгел. Ләкин чынлыкта ул заһид булырга мөмкин. Һәм киресенчә, һәм киресенчә, бер кеше сәләмә ертык шундый начар киемнәр белән йөри. Начар машинада йөри. Өен дә карамый. Тегеннән терәткән, моннан терәткән, әй ди, эче пошмый шушындый кеше була бит. Ләкин үзе бай кеше булмаса да, шушы бай булсам, шушылай эшләр идем, болай эшләр идем дип, менә шундый күңеленә керткән ул аны. Мәсәлән, мин бай булсам, шушындый булыр идем, мондый эшләрне эшләр идем, дип әйтеп, э, шушындый планнар кора. Ягъни дөньяда шушындый зур урын алып торыр идем, шундый зур кеше булыр идем дигән уй, уй, уй була кешенең. Бу кеше, бу кеше шушындый сәламә тормыш булса да, күңеле, нияте андый булмаганга күрә, ул заһид саналмый. Ягъни, ул бары күңеле аның дөньяда. Бирмәгән анарга Аллаһ Тәгалә, бирмәгән. Но ул хыяллана шушынырга. Дөнья, аның бөтен ахирәт түгел, Дөнья, бөтен максаты аның дөнья. Бу җәмәгать барыбер начар киенеп йөрсә дә, аның дөньясы фәкыйрь булса да, ул барыбер заһид булып саналмый. Аңлашыламы, юкмы? Һәм шулай ук, әгәр бер кеше бай, ләкин начар киенеп йөри. Начар киенеп йөри. Начар машинада йөри. Һәм шундый кешеләр бар, җәмәгать. Алар саранланалар. Алар үзләренә дә саран, хатыннарына да саран, балаларына да саран. Ягъни ул җыя ул акчаны. Җыя. Кайберсе шушындый матрасларына тутырып куя акчаны. Җыя, җыя. Мендәргә. Берсе хәтта васыять итеп калдырган, менә шушы мендәрем белән күмегез дип, баш астына куегыз дип. Ә ул мендәргә акча төягән икән. Теге с собой не унесешь дип әйтәләр бит инде, әйеме? Бу решил с собой унести. Бар шундый кешеләр. Ләкин ни аны ничектер ачып карыйлар инде, күмгәннән соң кире казып алалармы? Карыйлар, акчасы юк, ә үзе бай кеше була. Бар шушындый кешеләр начар яшиләр. Ни начар кием кияләр, начар өйдә торалар, бернинди өй җиһазы да алмый ул, бернинди машина да алмый, начар киенеп йөри, э, ризык та алмый яхшылап. Балаларына да кызгана, хатынына да кызгана. Э, үзенең акчасы бар. Акчасы бар. Ләкин бу заһид саналмый. Яңадан әйтәм, киресенчә, бик бай кеше яхшы киемнәр кия, яхшы машинада йөри, өе яхшы. Менә рәхәтләнеп яши дөньяда. Ләкин бу заһид булырга мөмкин, аскет. Ни өчен? Э, бөтен менә без иң беренче хадисне нәрсәне уздык? Иннәмәл әгъмәлу бинният. Нияткә корылган дела расцениваются по намерениям. Нияткә карата Аллаһ Тәгалә бирә сиңа бөтен әҗерне, савапны яки гөнаһны. Шулай бит? Шуңа күрә нәрсәне әйтергә телим? Аллаһ Тәгалә ярата заһид булуны. Ләкин син дөньяның малын менә монда калебеңә кертергә тиешле түгел. Калебең белән яратырга тиешле түгел. Син кулың белән ярата аласың аны. Аякларың белән ярата аласың, бөтен тәнең белән ярата аласың, ләкин калебеңә кертмә. Менә галимнәр болай дип әйтәләр. Мәсәлән, кеше ул корабль. Кеше яки кешенең тормышы корабль. Корабльгә нәрсә кирәк инде, җәмәгать? Су кирәк бит, шулай бит. Сусыз йөзә аламы ул, юкмы? Сусыз йөзә алмый. Су өстендә булырга тиешле. Рәхәтләнеп йөзә суда. Бу мөселман кешенең булырга тиешле шушындый тормышы. Су өстендә йөзә, ләкин әгәр дә корабта берәр нинди тишек хасил булса, шушыннан су керә башласа, моряклар нишли башлыйлар шундук? Кача башламыйлар. Томаларга тиешләр шушы су керә торган урынны. Качырга җиңел ул. Качырга җиңел. Качырга гына карыйсыз әйме теге тизрәк. Качырга ярамый, томаларга кирәк. Һәм инде яки инде җәмәгать, чтобы держать на плаву, аны вычерпывать итәргә тотыналар, теге түгәргә тотыналар, шул тизрәк инде бөтен көчне куялар. Димәк, чөнки әгәр дә су керә дә, керә, керә, керә дә, ул кораб ни эшли аннары соң? Су төбенә китә. Ә су өстендә булганда яхшы иде, әйбәт. Ләкин су астында анырга начар. Менә әгәр дә кешенең дә калебенә дөньяның малы менә монда керә башласа, ул кешенең динен харап итә. Кешене ул харап итә, җәмәгать. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, суның өстендә булырга кирәк, ләкин калебеңә э, карап суның өстендә булган кебек, кеше малның эчендә булса да, аның эченә эченә кертергә тиешле түгел малны. Акчаны кертергә тиешле түгел калебенә. Һәм кайбер галимнәр әйтәләр, галимнәр әйтә, дөньяны чагыштыралар диңгез суы белән. Диңгез суы. Диңгез суын эчәргә була, ярыймы юкмы? Эчеп була бит инде, әйме? Барыбер, ләкин эчеп була. Эчкән саен ди, ул синең ди, нәрсәне арттыра? Сусауны. Сусауны арттыра ди. Кеше дөньядан, әйме, дөньяны, малны җыйган саен, алган саен аның тагын да күбрәк арта нәрсә? Нәфесе, хирыслыгы тагын да арта. Шуңа күрә, җәмәгать, дөньяның малын калебкә кертергә ярамый. Ничек була ул калебкә кертү? Әгәр дә калебеңә керде, корабль баткан шикелле, калебеңә кергәч, синең динеңә зыян килә башлый. Һәм син динеңдәге бурычларны тиешле дәрәҗәдә яхшылап үти алмый башлыйсың аннарысын. Бөтенләй диннән китеп тә барырга мөмкин кеше. Мәсәлән, әгәр кеше фәкыйрьрәк булган вакытта намазын да укый, ураза да тота, әгәр баеп китсә, ул хәзер инде монда керде, калебенә керде, һәм ул намазын да укымый башлаган, уразаны да тотмый, һәм гомумән диннән ерагайган. Андый кешеләр бар. Динне ташлаган бөтенләй. Баеп, баеп китү аркасында. Шуңа күрә менә ишеткәнегез бармы шундый сүзне? Байлык кешене боза дигәнне, әйме? Байлык кешене бозмый. Чынлыкта байлык кешене бозмый. Байлык акыл ияләре әйтә инде моны, хикмәт ияләре әйтә. Байлык кешенең кем икәнлеген генә күрсәтә дип. Аңлашыламы? Баеп киткәч, кешенең чын йөзе ачыла. Раскрывает кешене. Баеп киткәч кенә беләсең син аны. Факир вакытта белмисең әле. Байлык ул, икенче галим әйтә, икенче галим. Нишләп ди, кешеләр ди шушылай ди, байгач ди, берсен берсе күрми башлыйлар икән дип әйтә. Бер акыл иясеннән берсе сораган шушылай. Ул тәрәзәдән тәрәзәгә алып килгән дә күрсәткән. Урамда күрәсеңме дигән, тәрәзә, тәрәзәдән пыяла. Күрәсеңме? дип сорый. Күрәм ди. Нәрсә күрәсең? Әнә анда ирле хатынны җитәкләшеп баралар. Әнә анда балалар уйный, анда дип шулай әйтә инде бу акыл иясе. Ләкин ди, әгәр дә ди, менә ди, шушы ди, пыялага, әгәр дә ди, әзрәк көмеш өстәсәң ди, көмеш. Көзгенең арты нәрсә? Ялтыравыгы бит. Әзрәк көмеш өстәсәң ди, пыяла каплана да, кеше үзен генә күрә башлый аннарысын ди. Аңлашылдымы? Әйе, чагыштырып әйтә. Добавить только немного серебра ди, человек ди, э, начинает видеть только себя ди. Ә тегеләй пыяла аша карый да күпме кешене күрә, шулай бит. Ә байлык аның күзен томалый. Күзен томалый да, бу хәзер үзен генә күрә башлый. Менә җәмәгать, әгәр дә кешедә заһидлык булса, калебеңә мал кермәсә, бай булса да ул шушындый түбәнчелекле, шушындый э, баеп китсә дә, фәкыйрь булса да ул гел бер төрле ул. Менә мәсәлән, Әбу Бәкерне радияллаһу анһу байлык боздымы? Бозмады. Абдурахман ибн Ауф бик бай сәхабәләр, байлык бозмады. Госман ибн Аффанны байлык бозмады. Шуңа күрә алар аны калебкә кертмәделәр. Дөнья малы ул нәрсә? Ул чүп санала, чүп. Нәрсә ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям? Аллаһ Тәгалә ди, Бу дөньяның кадере ди, бу дөньяның кадере. Теге бәясе. Әгәр дә ди, черки канаты хәтле генә бәясе булса ди, черки канаты. Ул чебен канаты да түгел, черки канаты бөтенләй күренми бит инде, шулаймы? Черки канаты хәтле генә аның дөньяның бәясе булса ди, карагыз, дөньяда нинди генә нигъмәтләр, нинди генә байлыклар юк, әйме? Черки канаты хәтле генә булса да бәясе ди, кәфергә Ышанмый торган кешегә. Бер йотым су да бирмәс иде дигән. Бер йотым, бер эчәрлек теге, бер стакан да түгел, бер эчәрлек, бер йотым су да бирмәс иде дигән, әгәр дә дөньяның Аллаһы Тәгалә каршысында ди, шундый кадере булса ди, бәясе булса ди. Аңлашыламы? Э, Аллаһы Тәгалә ул дөньяны гомумән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, дөньяны ләгънәт кылды, ләгънәт кылган. Әд-дөнья мәлгуна, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Дөнья ди мәлгун ди. Дөнья менә бу бөтен дөнья мәлгун, проклятый. Нәрсә ди? Иллә мәгәр ди, дөнья ни өчен саклана? Иллә зикруллаһи, Аллаһы Тәгаләне зикер итү генә. Аллаһы Тәгаләне искә алу, Аллаһ кушканча яшәү. Менә шул гына ди, ләгънәт кылынмаган. Шуның аркасында гына ләгънәт кылынмаган. Әгәр дә дөньяда зикер бетсә, Аллаһ кушканнарны үтәмәсәләр кешеләр, Дөньяның кадерен, кадере болай да юк, Аллаһы Тәгалә аны шунда ук нишли бетерә. Дөнья кайчан бетә? Менә ахыр заман кайчан җитә? Дөньяда вакытта кешеләр инде ул вакытта Аллаһ дип тә әйтми башлыйлар. Аллаһ дигән сүз дә булмый. Шунда Аллаһ Тәгалә дөньяны бетерәчәк. Менә бу э, шуңа күрә без аңларга тиешлебез, дөньяның кадере юк, иллә мәгәр дөнья э, дәвам итә, дөнья яши. Сез аны әйтергә тиешлесез башка кешеләргә дә. Дөнья яши, менә нәкъ, менә, ну әйтим, сезнең аркагызда. Сезнең сәбәпле. Намаз укучылар аркасында дөнья яши. Гыйбадәт кылучылар, зикр әйтүчеләр, Коръән укучылар, Аллаһ кушканча яшәүчеләр аркасында, дога кылучылар аркасында дөнья яши. Шуның өчен генә. Ә югыйсә кайберәүләр нәрсә дип әйтә? Бит сыпырып кына дөнья бармый ди. Дөнья бит сыпырып кына, намазлыкта утырып кына дөнья бармый ди. Дөрес, теге ал ничек нинди максат белән әйтә торгандыр, ләкин җәмәгать күп кешеләр әйтә, менә мөселманнар, менә шушындый, мөселманнар мондый дип. Нәкъ менә мөселманнар аркасында дөнья тора. Чөнки алар Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла. Димәк, дөньяның мисалын яздык, әй бит. Әгәр дә калебкә керсә, динең харап була, кеше харап була. Нинди мисал китердек? Кораб белән, әйме? Кораб белән. Нинди генә савытны алма, нинди генә, мәсәлән, алыйк, бутылканы алыйк, кирәк ул пыяла булсын, кирәк тимер булсын, кирәк пластик булсын, ул су өстендә тора, шулай бит? Эченә, эченә кермәсә. Эченә керде икән, ул бата. Тимер булса да бата, пластик булса да бата, башка төрле булса да бата. Эчкә кертергә ярамый. Менә шуның өчен, җәмәгать, менә без заһид дигән сүзне аңларга тиешлебез. Һәм нәрсәне э, шулай ук тыңлап уздык? Заһид дигән кеше, заһид булучы кеше, ул бай булмаска тиеш дигәнне аңлатамы, юкмы? Юк. Заһид ул бай да булырга мөмкин. Заһид булмаган кеше дөньяга канын яга, мәсәлән. Дөньяга шуңа каты бирелгән. Бай булмаса да ул заһид түгел, чөнки аның калебендә, калебенә кергән дөнья. Калебең белән, йөрәгең белән яратырга ярамый дөньяны. Хәдис, бу хәдис килә Әбул Аббас Сәгъд ибн Сәһл дигән сәхабәдән. Ган Әбил Аббас Сәгъд ибн Сәһл әс-Сәиди. Менә шундый озын исем. Аның исеме Сәгъд ибн Сәһл. Сәгъд ибн Сәһл әс-Сәиди радыяллаһу анһу. Бу җәмәгать, э, бу сәхабә э, Мәдинә шәһәрендә иң ахырдан вафат булган сәхабә. Иң ахырдан вафат булган, үлгән сәхабә бу. Сәһл ибн Әс-Сәгыйди. Радыяллаһу анһу. Нәрсә дип әйтә? Каля җаа раҗулун иля нәби саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу сәхабә әйтә, бер кеше ди, килде ди Аллаһ илчесе янына. Менә утырып торалар. Пәйгамбәребез белән саллаллаһу алейхи ва сәлләм сәхабәләр утырып торалар. Шул вакытта бер кеше килгән болар янына. Һәм шушы кеше сораган. Бу кешенең исеме билгеле түгел. Хәтта бу кешенең исеме безгә кирәкме, юкмы? Кирәкми дә. Әгәр дә кирәк булса, әйткән булыр иде. Шушы кеше сораган, "Я Расул Аллаһ" ди. Эй Аллаһның илчесе дигән. Дуллани аля гамалин иза гамилтуху ахаббани Аллаһу ва ахаббани ан-нас. Миңа шушындый гамәлгә, шундый эшкә юл күрсәт әле, күрсәт әле миңа шушындый бер эшне ди. Әгәр дә мин ул эшне эшләсәм, мине Аллаһ Тәгалә яратсын. Мине Аллаһ Тәгалә яратсын ди. Миңа шундый эш күрсәт. Укажи мне на такое дело, ди. Если я это делаю, сделаю, то полюбит меня Аллах, чтобы Аллах меня полюбил, ва ахаббани аннас, и чтобы меня полюбили люди. Шул ук вакытта икесе дә буламы ул җәмәгать? Но кай вакытта килеп тә чыкмый. Аллаһ Тәгалә яратсын дип берәр эшне эшләсәң, кайбер кешеләр сиңа ачулана, әй бит. Мәсәлән, сине туганнарың чакырды берәр туйга. Ә син әйтәсең, анда аракы буламы? Була, ничек инде аракысыз булсын дип әйтә. Ә син әйтәсең, юк, миңа бит кардәшем анда барырга ярамый, мин, мин анда утырмыйм. Әллә кем булдың инде? Сез фундаменталистлар, сез анда теге ни, чиктән чыгучылар, через анда через чур диләр инде. Сез дингә артык фанатиклар сез дип әйтәләр инде. Син бит инде хәзер ачуландырдың аларны, әйме? Но зато сиңа нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, шулай бит? Монда килеп чыга, я кешеләрне ачуландырасың, я Аллаһ Тәгаләне ачуландырасың. Әгәр син анда барып утырсаң, ярар инде, туганнар бит инде сез дип, әйме, алар белән шау-гөр килеп, аракылы мәҗлестә эчмәсәң дә, алар янында утырырга ярамый бит инде. Аллаһ Тәгаләне ачуландырасың, шулай бит? Ә шушы шушы кеше сораган, миңа шушындый гамәл өйрәт. Әгәр ул гамәлне кылсам, мин ди, мине Аллаһ Тәгалә яратсын ди. Һәм кешеләр дә яратсыннар ди. Бу бик зур просьба шундый. Кешеләр дә яратсын сине, Аллаһ Тәгалә дә яратсын. Шул вакытта пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, алай булмый дигәнме? Юк. Факала изһад фид дунья юхиббука Аллаһ. Дөньяда заһид бул ди. Дөньяга карата аскетичный бул. Дөньяга күңелеңне бирмә, Аллаһы Тәгалә сине яратыр, ди. Аллаһы Тәгалә сине яратыр. Вазһад фима гиндән наси юхиббукан нас. Аннары ди, кешеләрнең ди кулларында булган байлыкка карата да ди, ничек дип әйтергә инде аны, заһид бул, ваемсыз бул, ягъни исең китмәсен. Менә кешеләр, менә очрашкан вакытта, менә тегенең зарплатасы шуның хәтле, менә депутатларның шуның хәтле, теге генеральный директорның э, акчасы шуның хәтле, кая итеп бетерәләр икән алар ул акчаны, нәрсәгә кирәк икән ул акча. Э, гел шул түрәләрне тикшерү бит инде, шулай бит? Кешеләрнең кулындагы байлыкка кызыкма, ягъни күңелеңә кертмә. Һәм